Мәскәүгә кунакка, татар мәдәни үзәгенә Үзбәкстаннан кунаклар килде. Алар үзләренең якташлары шагыйрь Рим Йосыповны искә алу кичәсе үткәрделәр. Ул Златоуст шәһәрендә туып үсә һәм язмыш җилләре аны Ташкентка алып килә. Шагыйрь буларак та Рим Йосыпов анда формалаша. Татар мәдәни үзәгендә аның дуслары ул язган шигырьләр һәм җырларны башкардылар. Очрашу мизгелләре киләсе язмада. Шигъри җаны бай, күңелендә Россиягә, үзенең татар тамырларына, Златоуст шәһәренә һәм беренче мәхәббәтен очраткан Ташкентка иң самими хисләр йөрткән ул. Шагыйрь татар укучысына әллә ни таныш түгел, ләкин иҗатында милли тема кызыл җеп булып сузылган. Исәнмесез, кадерле йөртдәшләрем. Сезгә бик зур сәлам Ташкенттан. Рим Йосыповның дусты Фәрит Гәрәев бу көннәрдә Мәскәүдә кунакта. Федерация башкаласының татар мәдәни үзәге яныннан битараф кына узып китә алмадым ди ул. Һәм көтелмәгәндә нәкъ бер атна элек дусты Рим Йосыповка багышланган иҗади кичә уздыру тәкъдиме белән чыгалар аңа. Шатланып кабул итә. Хочу оповестить нашу татарскую общественность, а также всю российскую общественность о том, что был такой поэт Рим Йосыпов. Он коренной россиянин, но по воле судьбы, по обстоятельствам жил в Ташкенте. Но ностальгия была по России. У него очень много стихов по этому поводу, он все это посвятил. Рим Йосыпов шигырьләрен рус телендә язган, ләкин үзенең этник тамырларын бик нык яраткан. Тормыш аны Ташкентка сөйгән кешесе янына алып чыгып китә. Булачак шагыйрь шунда яшәп кала. Мәхәббәт темасы Рим Рафаэль улының иҗатында аерым урын алып тора. Ай былы-былым, вай былы-былым, кунып сайрый таллара. Ай былы-былым, вай былы-былым, кунып сайрый таллара. Шагыйрь татар җырларында бик яраткан. Рим Йосыпов хөрмәтенә кайбер татар халык көйләре дә башкарылды. Нинди телдә генә язмасын, барыбер аның татар егете икәнлеген, үз халкын яратуы һәр вакыт сизелеп тора. Гөлия Садыкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү.